Шипше шоу. Шоу, шипше шоу. Шулай дип кадерле шүпшәләшләребез, әңгәмәбезне башлап җибәрәбез. Кем безгә яңагына кушылган, исегезгә төшәбез. Бүген бездә шүпшәләрдә кунакта Татарстанның атказанган артисты, Камал театрының әйдәп баручы артисты Фәнис Җиһанша. Фәнис әфәнде, хәерле кич. Хәерле кич, хөрмәтле Болгар радиосы алып баручылар һәм әлбәттә инде безне шушы кичке сәгатьләрдә тыңлаучы, яраткан радио тыңлаучыларыбыз. Тавышыгыз бик көр ишетелә. Гадәттә сез башка көннәрдә бу вакытта нишлисез? Йоклыйсызмы, әллә текстлар яклыйсызмы? Без тамашачы алдына чыгып баш иябез һәм шушы мизгелләрдә безнең алдыбызда пәрдә ябыла. Гадәттә актер кеше, артист кеше өенә сәгать ничәдә кайтып җитә? Сәгать 11дә кайтып җитә, ашап-эчеп, җыгынып, сәгать 12 була, китаплар укып ята 1 була, йокыга китә 2. Демәк инде актер кеше соңрак уяна да дигән нәтиҗә барлыкка киләме? Әгәр дә репетициялар соңрак булса, 11дә булса инде 9ларда торып, 10да чыгып китәргә мөмкинчелек бар. Демәк әле иркәләнеп ятырга була. Менә бүгенге тапшыруыбызның төп темасы ул да булса безнең сукбайлар турында иде. Шул хакта да әйдәгез әле сөйләшүебезне җипләп куйык. Бүген ачуланабызмы, әллә кызганабызмы? Сез сукбайлар термин астына нинди кешеләрне кертәсез? Башта шуны белергә кирәк. Аларны урысча бомж дип атыйлар, ягъни урамга чыгып акча теләнеп, соранып утыручылар. Монда беләсезме, таяк ике башлы булган кебек, аларның сукбайлыкка төшергән сәбәпләрен дә белергә мөмкин. Берәрсе булырга мөмкин, аның нәкъ менә ниндидер акча эшләү максатыннан театр артистлары бик күп андый минем очрашулар булды. Менә шушы Пушкин урамы буенча нигә менеп барганда, министерствога менеп барганда бер шундый матур гына урыс әби килде дә: "Сынок, помоги, пожалуйста, мне". Әйтәм: "Что случилось? Мне деньги на хлеб надо". Әйтәм: "Давайте вот здесь продукты зайдем, возьмем". Әйтәм: "Нет, мне же деньги надо". Әйтәм: "Зачем вам деньги? Вы же спросили на хлеб", дидегез. "У меня, знаешь, дверь закрылся, да и ключи там остались. Я не могу зайти, да сейчас я даже не могу добраться до дома". Әйтәм: "Вы что, давайте полицию позовем, но 1112 вам откроет дверь". И бу әби җирып канда юкка чыкты. Әле менә кичә генә Камал театрына барам, төреккә шаган бер абыең минди кайтырга акча бирәле ди. Мин бу абыйны җәйкене күргәнмен, әйтәм: "Вы же летом только что взяли, до сих пор не уехали, что ли?" И бу да юкка чыкты. Шуңа күрә ике яклы бар, менә ничектер авыру белән. Яисә теге кайдан чыкканнарын, каян киткәннәрен югала бит халык, менә теге авыру бар бит, фикер югала торган. Амнезия утылып китәләр. Була я балалары ниләрсез ялгыз калган кешеләр, аларны файдаланып кара риэлторлар дип әйтәләр бит, фатирларын сатып, аларны урамга куып чыгарган. Ул кеше үзенең тыйнаклыгымы инде, или законнарны белмәү өстендә, белмәү аркасындамы, менә ул фатирсыз кала, андыйлар да бар бит. Менә аларны ниндигә кертәсең? Алар бит үз ниләре белән түгел, менә шушы тормыш сынавы белән шушындый нигә төшкәннәр бар. Шуңа күрә монда аларга начар гына яки яхшы гына дип әйтеп булмый. Ничек шушы сукбайлыкка чыкканын аңламыйча торып. Шулай да сукбайларга акча бирәсезме соң? Әгәр дә биргәнегез бармы? Бар, биргәнем бар. Менә безгә бит килделәр монда теге шул Ирак якын көнчыгышта сугышлар башлангач бик күп күчмә халыклар килде. Менә аларга имин шуннап та кибеткә кереп, сөтләр, йогуртлар, нәрсәләр алып чыгып, прям кулларына тоттырадыр, бирәдер имие. Мәсәлән, шулук сугышлар ниләр турында сөйләшәбез икән. Шулук җәйкенә, шулук троллейбуста, шулук һаманда бер тукталыш. Шул Горький паркы тукталышы. Анда бер хатын мәктәп яшьләрендәге баласын ияртеп, без килдек менә шул илдән, безнең документлар да юк, безнең акча да юк дип, бер узды троллейбусны, мин беренче тапкыр күрдем, аннары икенче тапкыр узды, өченче тапкыр узды. Инде дүртенчесендә түземлегем калмады, дим, әле һаманда җыеп бетерә алмыйсыз менә акчагызны дип шулай ук барып сорадым. Аңа шулай дип соравым булды. Троллейбустагы бар халык миңа ябырылып, дошманга караган шикелле миңа инде нутык укый башладылар. Менә шундый ситуациягә эләккән очракта нишләргә кирәк мәсәлән? Кемгә? Менә шу миңа мәсәлән, мин сукбай икән беләм, менә халыкка сукбай түгел икәнен беләм. Мәсәлән, ул мошенник икәнен аңлап алдым бит инде мин аның.
Айсылу, андый чакта миңа калса, шушы закон бар бит инде безнең. Закон сагында торучы Әйдәгез кешеләр бар. полициягә шалтыратыйк бит. Юк, ачыкларга кирәк. Чынлап та алар кайтыр өчен акча җыялармы, яшәр өчен акча җыялармы? Әллә инде үз кесәләрен калынайтыр өчен акча җыялармы? Инде җәмәгать транспорты турында сүз киткән икән, чираттагы мәгълүмат шулай интернетта пәйда булган. Бу ничәнче елдыр? Фәнис Җиһаншага кызлар урын бирә башлаган икән, һәм сез бу турыда социаль челтәрдә язган булгансыз. Кошмар, бүген миңа транспортта бер кыз урын бирде дип өндәү билгесе дә унда куйгансыз. Ул вакытта ниндирәк хисләр кичердегез? Мин дә тизрәк кылайм. Белмим, аптырадым инде. Аннан соң бер ул күптән булды бит инде. Бу хәл шуннан бер ел узганнан соң бер кыз яза, ул урын биргән кыз минем дус кызым иде. Нидә университетта укыйдыр, мен әйтәм, каясың кыз дигәч, ул инде кияүгә чыкты, бала тапты. Дип, ул кыз да миңа язып җибәрде, Фәнис ай, бу мин бер шылмага сезне танып урын бирдем мин диде инде. Шугана. Шуннан Мин соң анда инде транспортта юк утырмыйм дип тавыш куптармадым, бар утыр дип без сугышмадык инде. Әкрен генә шунда кырга утырдым. Шуннан соң урын бирүчеләр табылдымы соң әле? Юк, аннан соң инде мин җәяү йөри башладым, транспортта да утырмыйм. Үзегезгә, мәсәлән, хатын-кызларга яисә өлкән кешеләргә урын биргәнегез бармы? Әгәр дә утырсам, әлбәттә бирәм, күрәсең икән. Чөнки кешенең күренеп тора, аның кергәндә үк нинди кыяфәттә кергәне. Әгәр дә теге час пик вакытында инде үзең урында утырып барасың икән, мин гомумән утырып барырга ярамый. Җәяү йөрүне мин күбрәк өстен күрәм. Шуңа күрә биргә дә инде мин биргә дә кушам кешеләргә. Аңламыйча машина йөртмисез, моның сәбәбе нәрсәдә? Моның сәбәбе йөртәм мин машина. Шулаймы? Көн сайын йөрисезме, әллә сирәк-мирәк кенәме? Еракка, мәсәлән, авылга аша кайтырга кирәк булганда машина белән кайтам ие. Шәһәр içində җәяү генә Җәяү йөрисез. йөрим ие. Шул урын биргәннән соң үз алмадым бит. Инде шушы сөйләшүдә хатын-кыз дигән сүз килеп чыккач, әйдәгез әле хатын-кызларга мөрәҗәгать итик тә. topantopus.com сайтын инде 2014 елда октябрь аенда иң мотор шибәр татар ир-атлары дигән рейтинг төзегән. Анда әлбәттә инде Фәнис Җиһанша да бар. Сез әлеге рейтинг белән танышмы? Таныш, ул Екатеринбургтан аны төзүчеләр миңа шалтыраталар, менә сезне куйган идек. Сез шуны театрда эшлисез, нитәс күрәсең, аларның үзләренә реклама кирәк булгандыр инде. Репост ясагыз әле, театрның сайтына куягыз әле диделәр. Әйе. Һәм сез монда 3нче урында? Надо же, мин беренче урында дип җөрдерим. Мен хәтерлим, хәтта кайсыдыр бер язма Фәнис Җиһанша Илсур Мершиннан да матуррак дип язып чыккан иде. Чөнки анда рейтинг буенча Илсур Мершин да бар иде. Ну, бу бит инде җәмәгать, бу дөрес әйбер түгел. Әйе, дөрес әйбер дип санамыйсыз. Нәрсәсе дөрес инде аны. Бәлки менә чынлап та Екатеринбург хатын-кызлары кирип тавыш бирә, Рәсәй хатын-кызлары кирип гомумән егетләрне матурлык ни буенча бүлү ягында түгел. Матурлык безнең бөтенләй Аллаһ Тәгалә яраткан хатын-кызны пар итеп менә шушы егетләргә, ирләргә, ул әле аларга бер табигый күренер иде. Егет кеше инде ул эше белән, гамәле белән матур булырга, шуны исбатларга тиеш миңа калса. Иртәгә Фәнис әфәнденең хәл иткеч һәм бик җаваплы көне көтелә, чөнки иртәгә Казанда гына түгел, башка төбәкләрдә дә татарча диктант язачаклар. Төгәлрәк әйтсәк, Казанда, Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Ижауда, Уфада, Екатеринбургта, Төмәндә, шулай Казакъстанның Павлодар шәһәрендә һәм Кыргызстанның Бишкек шәһәрләрендә бу тоталь диктанттагы кебек һәр мәйданда текстны танылган мәдәният, сәнгать әһелләре, язучылар укыячак. Казанда КФУда Лев Толстой исемендәге филология һәм мәдәният ара коммуникациялар институтында диктантны бүгенге кунагыбыз Фәнис Җиһанша укыячак. Килегез, язабыз, бер дә курыкмагыз. Мин сезгә иҗекләп әйтеп торырга да әзермен. Барыбыз да бишкә язабыз, әле аны язып бетергәннән соң, галимнәр тикшергәннән соң сезгә сертификатлар бирәчәкләр. Бу тәкъдим белән чыккач, бер сүзсез ризалаштыгызмы? Әлбәттә, ул бит минем яшьлегем, мин үзем укытучы булган кеше, үзем диктантлар яздырган кеше. Үзегезнең язган диктантларны язган чагыгызны хәтерлисезме? Әлбәттә хәтерлим. Рус теленнән 3ле тартып сузып, инде татар теленнән әдәбияттан ныклы 4ле, бәлки 5ле минусын була торгандыр. Иншалардан. Иншалардан, менә анда һәр вакытта эчтәлегенә 5ле буладыр, язган ниләренә шул бераз кимерәк буладыр. Инде кадерле радио тыңлаучылар, әңгәмәгә сез дә кушыла аласыз, сорауларыгызны ВКонтактеда юлларга мөмкин, СМС аша юлларга мөмкин, Инстаграмда юлларга мөмкин һәм әлбәттә шалтыратыгыз. Шоу, шөпшә, шоу. Шоу, шөпшә, шоу.
Балдамай. Микен? Болдамай мекен. Шушы сұрауға қазір барысына жауап табылыр. Біз Фәниз Жиханшада барысыда болдамайма әлі әйінде қыдыршы яқларда бар мекен? Балдамай дегенін бал білен май ашарға яратасыз ма? Бал белән май әлбәттә ашарга яратам. Яңа пешкән, пиштән чыккан күмешкә яңа ерытылган каймак ягып, шуның өстенә бөтенләй дә инде әйләндергәннән соң сап-сары булып гәрәбәт төсле агып төшкән балны да сибеп җибәрсәң, авызда эреп китә торган була. Бал айыртуда катнашканыгыз бармы соң? Бар. Ой, җәмәгать, мин бит Әтнә районы Күәм авылыннан. Якташларыма сәлам әйтәсем килә. Бәгыркәйләрем, исәннәрмесез, саулармысыз? Анда минем дәвани белән дәватием яши торганнар. Алар инде безнең чын умартачылар, авылда санаулы гына иде һәм иң тәмле бал бездә. Менә шул 7-8 яшьләрдә инде мин дәвани белән бергә ияреп, төшергән утын башлары салып, пешиттереп балкортларын алганда, дәватигә дә шул гамәлләрне эшләргә булышып торадыр. Балкортларын куркыту минем өсткә йөкләнгән иде. Инде ул менә шул теге шакмаклы иләрне алып, зур чаң бар иде, шул чаңга куядырык та һәм инде аның шундый әйләндерә торган әйбере бар иде, шуны әйләндереп торуда бу минем өстә иде. Ул чактагы нишләптер теге бал кортлары чагудан курыкмыйдыр. Ул ничектер теге белмим инде теге кырмыска тешләгән яисә ширки тешләгән кебек кенә иде инде. Авылда яшәп инде бал кортлары арасында шакмага шул күңелсез була торган иде. Хәзер менә шүпләтә, куркыта, шуңа күрә мин балны күбрәк инде урамга чыкканчы яисә урамнан кайткач ашарга тырышам. Бал кортлардан хәзер куркам дисез, ә менә безнең психологик тесттан куркырсыз микән, юк микән? Хәзер исә белербез Айсылу. Сиктер сорауларны. Бала чак турында сүз чыккан икән, шул хакта әйтәсем килә. Менә кечкенә чакта бал айырткан вакытта мин умарта котларын куып торучы кеше идем дим. Шулай ук беләм, менә ток суккан вакытта сезне яисә сез тәрәз витринага килеп бәрелгән вакытта сездән әтиегез дә көлә торган булган әле. Гомумән балачагыз катлаулы шартларда узган дип әйтергә кирәк. Шөпшә шоу бит инде бу име? Хэштег дөрес урнаштырдым Инстаграмга. Менә шуның белән мәшгуль әле. Хәзер башка темада һәм башка дөньяда хәзер Фәнис әфәнде. Мине Нижневартовскида төмәндә тыңлыйлар, махсус аларга да сәлам әйтәсем килә язып җибәргәннәр. Мин белмәдем бит монда сезнең ниләр бар икән, безнең трансляция ясыйлар икән. Radio.com сайтына кирип, безне бер юл 3 камерадан күзәтә аласыз. Монда хәтта Айсылуның мониторында нәрсә барлыгы да күренә. Безнең нәрсә эшләп утырганыбыз күренә. Минем монитор нишләп төшсенгән җәмәгать? Сезгә аны кирәге дә юк, Фәнис әфәнде. Ярар. Тамашачыларны мин күрә алмыйм моннан, димме? Юк, аларны без дә күрә алмыйбыз. Алар гына без. Бәлки кунакларга гына шундый мөмкинлек тудырылгандыр дип уйлаган идем. Сез бит мотор студияда утырасыз, гаҗәеп, иркен, күңелле. Котлыйм әле сезне бу яңа студиягыз белән. Сез спордан шулай киенеп йөрисез имәшкәдә. Һәр вакыттагыча. Прямо стилистлар шулай студияга якын итер. Молодцы. Афәрин. Шөпшә, действительно чынлап та минем балачагым андай котлаулы булмады. Ана шул музейга гомумән мине әтияни бөтен яктан да комил иттереп күрәселәр килгәндер инде. Мине бөтенләй үскәч тегешен коммунист булып, үзе дә коммунист иде, партия җитәкчесе итеп күрәсе килгән иде инде. Әни инде мине шушы сәнгать ягыннан тутырга теләп инде театрларга, киноларга без хәзер Казанга хәтле килеп карыйдыр, хоккейларны Казанга килеп карый торган идек. Инде мине музейларга йөртүне үз өстенә алган иде. Безнең менә бу үзәк музейны мин гомердә дә онтасым юк, шул хәтле бай тарихлы, аңа ничә ел сайын киләдер, килгән сайын теге үзеңә яңалыклар ачасың һәм баланың күңелен яулаганы менә шул бер павильонда, бер залда инде самолет торадыр. Ул самолетны күрәсең күп кешеләр тотып карый торган булганнардыр инде һәм аңа теге җиңелчә генә ток җибәргән. Тикиле шахрада олым тотып кара. Мин бала күңеле аңламыйм, тотам да ай дип кычкырам, әти шуннан көләдер. Әнә тәрәзәдән инде куяннар карап тора, кара. Җигреп барам да, анда пыяла күренми. Нәк ачык тәрәзә тора шам. Әти тагы көлә. Шайтырып синяклар белән токка куырылып чәчләр үрә. Аттракцион ясап чыга.
Шулай булалар. Sizning bunday bolashaq bo'lmadimi? Yo'q, mening bolashig'im tinchroq o'zdi. Qisqanish, meniki bek ko'ngilli bo'ldi. Yo'q, menimkisi kirsincha baxtga bo'lganda bu. Biz qiz bola bo'lganga ko'ra bizni endi tokka so'qtirmadi. Hozir bit bolalar bit so'qtirasi yo'q, ular o'zlari tag'arazitka. Allohim saqlasin, anasin 7-8 til bila boshlaylar shunday. So'qondan so'ng. Menga balki yeti shul tillari ko'proq tillar bila boshlamasmikan deb balki tajriba o'zdirib bo'lgandir. Balki tajribasi borib da chiqqandir hali siz bugungi kunda shunaqta. Yo'q, men shulay ish qilib ketaman bit. Yo'q, shunaqta bugungi kunda totar tilindagina, rus tilindagina tugul, boshqa tillardagina komil oralashasiz. Shuluq turk Xitoy tilida masalan men Xitoyga bordik, Turandot degan spektakl bilan Ma Cho'g'inchigan degan bizning rejissyor kelib qo'ydi. Ham Turandot qizin biz olib bordik Pekin qolasina. Men shundag'i monologlarimni Xitoycha o'rgandim. Xi, shimida kombadau, jaxinjon bitsi chouchuxanla deb 2 bitli monologiya. Men aytam, mana so'ylab chiqsam, meni spektakldan so'ng saqlab turib birar qiyinlar bilan nechasimizni tilimiz qilaytin deb endi bir hal bo'ladi deb o'ylaganim yo'q, Allohga shukr. Begiz aql shop shunday olqishlar ostida chiqib ketirga to'g'ri keldi. Endi aytasiz testimizni boshqa qolaysiz. Aytasiz bu test tugilmi hali bu? Bu test tugil hali. Tishlaringiz g'adatdan endi. Qo'rqinch tishlar, anglashilmay turgan tishlar, hamma o'tir tishlar ko'ram. Tishlar g'adatda sizlarga qo'shmaylar bit endi, lekin ko'proq menga ko'rasing motor tishlar bu arada. Sizning yangi kelasi bo'lganini ko'radir endi. Ertan uyang'achda boshqa kelgan birinchi uyig'iz. Tog'in yoratmagan ishga borarga kerak. Ikkinchi variant, yoratgan ishga boram, urra qishqirasiz. Uchinchi variant, tog'in yoratmagan kishingiz bilan uchrashishga kerakligini esingizga tushirasiz. To'rtinchi variant, ko'ngilingizga xush kelgan kishi bilan uchrashashingiz turida o'ylaysiz. Ham 5-variant, xavotir turida o'ylanasiz birinchi shiratda. Mana bir yo'li ish variant bo'la oladimi? Yo'q. Eng Mana birinchi ko'zni ochqach Allohga shukr ishga boram, lekin men ura qishqirmayman. Ura qishqiram. Shundan so'ng endi yaratgan artistlar, yaratgan kollegalar bilan uchrasham deb o'ylayman, ishlab ishga boram. Ham endi ikkinchi bo'lib ko'z mening terazaga tushar, nindi xavotir ish ekan bugun. Alayda birinchi bo'lib ish turida o'ylanamiz endi. Ertangi oshni oshaganda siz yo'q tuymadi deb zorlanasiz. Oshiqligina bor rizqlarni motor etib, shanishkilarni etiket bo'yicha tizib qo'yib, oshiysiz. Qopqolisizda tezroq yugurasiz. Esa rahatlanib suylashib o'tirasiz tomon ortida. Meni variant bunda butunlay yo'q. Men butunlay yo'qsham chiqib ketam, ishga ketarga tegi ez vaqt qolar, men ura ishga boram demda turib, kiyinib chiqib ketaman. ishga borg'ach silashib o'tirib ishamiz endi mana. Mana unda olayda turib kelib bitadi. Qopqolisizda tezroq yugurasiz. Siz tog'in ishga so'ngga qolasiz. Yo'q. Agarda men oshisi bo'lsa, vilkalarni shinnabda tizib o'tirib, shulay ayttirib, salfetkalar qo'yib, muzikalar o'ynatib o'tiratirgan bo'lsa, ertaroq turam. Men uni kechdan planlashtirib yotaman. Men erta bilan ishik turib oshiyashaqman, ham narsa osharman deb endi. Nidir g'adat yo'qmi ul oshqozoni o'nga kuylanmagan, masalan, bir erta oshim, bir erta oshamin bo'lgach, men organizmni tinglayman, bilasizmi? Men organizmni bek tinglayman. Yo ul ayta oshamay turdi, yo ayta ol bir sutga pishgan bitqa bo'lsa da oshab qo'ydi, ayta bordik suvini ashib chiqib ketdi. Men g'adatda yoz kuni mana jaykini men kirdim, Farid Abiksantayev aytdi-da, oshqozonga begaybat ramashka suvi sharga deydi. Mana ul butun tegi ishaklarni da chistarta, oshqozonda chiqatirgan tegi korroziya nilarni da bitirga bek yordam etadi. Men g'adatda kechdan endi ramashka suvini yetib qoldiram, erta bilan mana shuni ishadirayim. Shundan so'ng butunlay ramashkaga aylanib bitmasi uchun endi ishdan to'xtatdim hozir. Hatto tojlarim chiqa boshladi tegi. Aydagiz, tog'in endi variantlari deydigiz alanda. Oshiqmagina bor rizqlarni motor etib shanishkilarni etiket bo'yicha tizib qo'yasiz. Aydagiz endi olaysa biz buni ertangi oshni oshiytirgan vaqtda mana shulay oshalar. Agar dashka barasi bo'lmasa endi men shulay ayttirib tizibda. Gazet o'qiganda siz birinchi shiratda iqtisod, siyosat yong'inlari bilan qiziqsanasiz? San'at. Sport yong'inlarini o'qiysiz? San'at. Madaniyat yong'inlari. Madaniyat yong'inlari.
Менә соңгы укыган мәдәнияткә кагылышлы яңалык нинди? Төртенче варианты бар иде, матур кызлар фотосурәтләрен тикшерә. Аннан соң аларны тикшерәм. Шулай да мәдәният өлкәсендәге нинди яңалыклар белән бүлешә аласыз? Мәдәният өлкәсендәге яңалыклардан менә Райкинның минем яраткан 110 еллыгы булды һәм Культура газетасында шундый бик әйбәт мәкалә чыкты. Гомумән минем яшьлегем пластинкалар тыңлап узды. Бездә теге 200 каналлы телевизорлар юк иде бит ул вакытта. Минем әбидән килгән патефон бар иде һәм шул патефонга алалар иде. Алар менә күрәсезләр инде, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, шушындый альбом, нәкъ менә шушындый, шуның эчендә пластинкалар буладыр, аларда менә шушындый нинди материал инде бу, шуннан эшләнгән иде. Бик гаҗәп шакмаклы буларлар иде алар. Менә шуларны куядырым һәм миндә Райкинның бөтен җыелма концерты бар иде. Греческом зале дигәне дә бар иде, инаны мыш подворотная, если меня прижмешь, менә аның бөтен фразалары минем колагымда яңгырап тора. Менә минем өчен бу бик матур яңалык миңа калса. Зур эстрадада шундый сатира белән нәкъ менә үз өстендә эшли торган, һәм аның концертларга ничек әзерләнгәннәрен язганнар, анда ничек иттереп ул тамашачыны алдына чыккан һәм ул тамашачыларда нәрсә теләгән, менә минем өчен бу артистларның иң бик ноктасы булырга тиештер дип уйлыйм. Хезмәткә шундый караш. Юбилей дигәнә сез бит Камал театрына эшкә урнашкансыз 95-нче елда. Быел былтыр 2015 елда 20 еллык булган сезнең Камалда эшләгәнегезгә. Ничек тә булса билгеләп үттегезме соң? 20 еллыкны без билгеләп үтмәдек, чөнки ничектер сөйләштек тә билгеләнмәде. Ләкин без менә билгелибез, быел Камал театрының 110 еллыгы була. 25-26 декабрьдә хөрмәтле тамашачыларыбызны онытып бетмәсәң, бу информацияны чакырып калам, гаҗәеп искиткеч кичә. Театрга, гомумән татар театрына 110 ел элек шәкертләр мәдрәсәдә укып баргач, күңелсез теге ниләрдән соң туйга җыйнаулашып, чаршау курып спектакль куя башлаганнар. Һәм менә шуннан киткән безнең тарих. Безнең тестыбыз дәвам итә. Гәҗиттә берәр күңелсез хәл турында укысагыз, тыныч каласыз. Үзегез белән шундый хәл булмасын дип борчыласыз. Илдә тәртипсезлек дип ачуланасыз. Фәлсәфи яктан карыйсыз, тормышта барсы да була. Тормышта барсы да була. Татарча гәҗит журналлар укыйсызмы? Әлбәттә укыйбыз, ул бит инде безнең эшебезгә килә. Ничек соң безнең Татарстан журналистларының осталыгына ниндирәк бәя бирә аласыз? Без әйтик федераль журналистлардан калышабызмы, әллә ниндидер җитешсез якларыбыз бармы? Беләсезме, бездә журналистлар ничектер ул ике төргә бүленде. Сары журналистика дип әйтәбез инде, һәм инде номенклатурный журналистлар, теге заказ буенча яза торган. Менә шуның урталыгын табырга кирәктер миңа калса. Беренче чиратта үзеңнең фикерең, мәсәлән, нинди дә булса кеше белән очрашканда, ул кешенең фикеренә кушып үзеңнең дә фикереңне, карашыңны белдерсәң, яисә инде үзеңнең фикереңә шушы интервью алган кешенең дә фикерен капма-каршы куйсаң, мондай чиракта укырга кызыклырак дип әйтәм. Күбрәк чиракта безнең мәсәлән спектакльгә дә язырга киләләр журналистлар. Алар керде, килештереп уйнамады, шулай булды, булай булды дип спектакльнең эчтәлеген язып чыгуга кайтып кала, кайчыгы вакытта кызганычка каршы. Менә аларны мин чакырырдым репетицияларга, әгәр дә менә артист турында язарга телиләр икән алар, име? Менә булай өстәл артында гына утырып, яисә гримеркада гына сөйләшмәсеннәр, алар килсеннәр спектакльләрне карап чыксыннар. Мәсәлән, бар иде журналистка Загидуллина, нидә эшлидер ул Звезда Поволжьеда. Ул минем бөтен спектакльләрне карады, репетицияларга йөрде. Шуннан соң әле куелмаган, теге каралмаган уже нидә репертуарда бармаган спектакльләрнең запистарын алып карап, шулай ныклап әзерләнеп язып чыккан иде. Мин шаккаткан идем. Димәк, булдыр була бит, тырышсаң була. Тырышырга гына кирәк, андый бездә талантлар. Хафит Гайсулы, чөнки бар, андый кешеләр бар, бездә бик күп алар. Күрәсең, менә шушы тормышның, интернетның, заманның ашыгып чабу, аларны да тиз-тиз урамда барганда да мин күрәм инде хәбәрләр язып утырган кешеләрне, нидә ниткәндә дәген, аларның бөтенесе дә менә шушы тормыш укымына корылган, һәм бөтенесенә өлгәргә кирәк, бөтенесенә дә җитешергә кирәк, бөтен хәбәрләрне дә тизрәк чыгарып белергә кирәк. Шуңа күрә алай эзләнеп утырга вакыт калмый кызганычка каршы. Юк инде. Һәм вакыт дигәнә идегез әле тиз-тиз генә тагын 4 сорауга җавап бирик. Таныш булмаган кеше белән аралаша башлаганда, шундук аңа ышанасыз? Аның сездән нәрсә дә булса хакында соравын көтәсез? Аның үз-үзен тотышын күзәтәсез? Артык уйларга бирелми генә аралашасыз?
Onun bilen aralasham Eye. ben. İyi, onun bilen aralasham. Tanış bulmagan kişi sizni tekshire boshlasam, qori demak men anga qiziq. To'xta, narsa o'qidan, o'qila oysala, pожалуйста, men elinir. Tanış bulmagan Yo'q, mening oldimdan. Mana, eli, onun bilen aralasham. Tanış bulmagan kishi bilan oralasha boshlagan vaqtdan. Aha. Shunduq anga ishonib oralasha boshlaysiz, to'g'risini shayinda ishlaringizni ochib solasiz degan ma'noda Yo'q, endi. aha. Onun sizdan narsada bo'lsa hozir so'rovini kutasiz. Aha, yo'q. Onun o'z-o'zini tutishini kuzatasiz. Aha, yo'q. No, da, iyi. Hamma ortiq o'ylarga berilmishagina oralasham. Boshta shulay, orta o'ylarga yurishmish, 3 sekund, 4 sekund aralasham. Ona narsa kerak ekan, men deb o'ylay boshlayman. Tanış bulmagan kishi sizni tekshira boshlasam, qori demak men anga qiziq. Diskomfort kechirmaysiz. Kuzgi topib o'zingizni qori boshlaysiz, ham menga baribir. Qori demak qiziq. Tanış bulmagan shaharda sizga biror adres bo'yicha borarga to'g'ri kelsa, taksi olasiz. Eligi urami yurt turida bilishasiz, tanish bilishlaringizdan ma'lumot yeyasiz. Mustaqil ravishda izlab ketasiz. Yeyse toba olmayashaqman deb xafaga tushasiz, burchila boshlaysiz. Bilasizmi, men eng g'odiy chiqish taksi chaqirdim. Men shuning yoqli, nishlabdir menim, yo'q, Oysula to'xta. Nishlabdir menim ko'nglim oqilib men ayta, sen tanish bo'lmagan yerda, bu bigrakda chet illarda bo'lganda, chet shaharlarda bo'lganda, nega senga fani chiqib o'zingga topmasqa? Nishlab o'zingga izlanmasqa? Chunki naq mana izlaganda, naq mana borganda, hozir bitinda bizning smartfonlarda bitinda butun adresni kirsang shundoq chiqarib bera, butun ma'lumotni bera. Menga shul yaqin. Hatta bizning mana shunday bir qiziq uchrashuv bo'ldi Finlandiyaga, Helsinkiga gastrollar bilan chiqish. Bizning bir kurs studentlar Iskandar, Minvali, Aradik, Iltizar, Amil men chiqib ketdik-da shulay qarab yurganda Helsinkini. Hamanda mahalla degan yurtda turadilar, biz mahalla yurtini endi. Shu mahallaga qaytarga chiqdik. Helsinkining o'rtasida bu. Hech kimni topa olmaymiz. Adashdik bit. Hozir kimdir inglizcha biluvchilar bor endi bizning orada, inglizcha so'rab qaraylar endi, nemischa so'rab qaraylar endi, itirishalar endi, ruschani butunlay bilmaylar. Shuna aytam, nega azoblanasayda tatarchagina so'raygali. Bular menga jularga qaragan kabi qaradilar. Shundan qarayim bir mulayimgina opa kela. Aytam, opa jonim, bizga mahalla yurti keragi aytib bera olmasizmi? Qaysi yoqda ol? Bu opang sof sochda tartar tilida. Mana ullarim shu o'ng yoqdan tushasizda, ikkinchi taqiriqdan so'l yoqqa burilib borasiz, shunda ko'rasiz. Bu fin tatari bo'lib chiqqan. Shunga ko'ra menga qolsa o'zing chiqib izlab tobu ko'ngilliroq. Shunday seyir kishi endi men. Shulay izlab olaysam yozib qo'ydik. Ish kuningiz nindi uydan boshlanadi. Borsida yaxshi bo'lashaq. Biror qachonda bu kunda bitashak. Yo'q, yaxshi bo'lasa. Xizmatdoshlar bilan isham ishlab bitirgandan so'ng. Yaxshi bo'lasa. Balki bugun noshar xabarlar eshittirmaslar. Borsida bugun yaxshi bo'lashaq. Ham so'nggi so'rov. Biror o'yinda o'tirsangiz nishlaysiz. Bugun mening kunim tugul deb zo'rlanasiz. Jinganchi bor bir o'ynayashaqsiz. Bu bortik o'yingina bor kishilarda qo'shinda bo'lsa jinga ham jingila deb fikr yuritasiz. Jinga erishish uchun turli yo'llar, usullar izlay boshlaysiz. Yarar, rahmat. Bo'ldi. Javob beraman. Men butunlay o'ynamayman bit. Oysula, men azartni tugul. Men onday o'yinlar, nindi o'yinlar to'g'risida so'z bor masalan. So'ngida masalan kart o'yini tugul, Loto или казино. Sport o'yinlari kiramit bunda. Sport o'yinlari masalan, futbol o'ynaysiz. Futbol, basketbol, voleybol. O'ynayman hozir, ilib o'ynaydirim basketbol. Ani ishni hozir o'ynayapsiz. Hozir 55 bitindim, ya'ni chekingda sekirib jirim shu yoshimda. 55 bo'lsin. Jubileyim bo'la bitin. Hozir tag'i 17 yildan. Yo'q, siz bit tug'ansiz. 1-iyul kuni 1972-yilda. No, shunga ko'ra aytam bit, 17 yildan jubiley bo'lardim bitindi. Ey. Sonni bilmaysan. Lekin olayda, men sport o'yinlarini olayıq. Shuluq basketbolda masalan, hozir o'ynarga to'g'ri keladi sizga. Basketbol ham siz onda jingildingiz dey. Masalan, shuluq bujroqqa ilaga olmadingiz. Kimdir jinga, kimdir jingila deb falsafiy fikr bererga tirish. Mene shundayroq bo'ldi bizning testlarimiz, shundayroq bo'ldi javoblarimiz. Ham biz muzikal efirimizni albatta davom etamiz. Bu radio tinglovchi bizga big ko'pdan sho'ltirata. Efirga chiqariq bizni endi suvga boshladik. Esingizga tushiraman, bugun bizda qonaqda Kamal teatri artisti, Tatariston qozongan artisti Fani Jinxansha so'rovlaringizni yog'dirib jamalar. Alo, esanmisiz?
Тыңлайбыз сезне. Пожалуйста, оставайтесь на линии. Biz boyda liniyada endi bir qaraganda. Алай күтүп булмас. Җәмәгать, безне тыңлагыз сез радиолаштан түгел, телефоныгыздан, чөнки бик каты кайтаваз яңгырыйсыз радиодан тыңлаган очракта. Шалтыратыгыз 575 082 телефон номеры буенча. Шоу Шөпшә шоу. Шоу Шөпшә шоу. Biz сөйләшүебезне алга дәвам итәбез. Бездә шалтырату бар. Инде шалтыратуга да җавап бирергә кирәк. Алло, исәнмесез? Şamisa sizga Kanişan Efendi'ye bir sorum var ya, sizga pensioner abiyagız Nurislam Şaltata. Nurislam abi rəhim itiniz. Yıkanşanın rullarını bir yaratıp varım. Yıkanşana bir soru var ya, diktat turunda Allah'ın işi konkretne katlaşırga. Saat işaret koçun zanida bulau. Onda defter Rus kapgülege Rahmat Nurislam abi. Şularga cevap verseniz. Rahmat so'rovingizga. Mana bit men bunda olib boruvchilarni tintiratib o'tiram. Nega diktant turida suylashmadingiz deb. Mana hozir erkinlab suylashamiz. Hurmatli radio tinglovchilar, shundab da bizning ertaga zo'r tatar tilidan diktant yozuv aksiyasi o'tkaziladi. Mana albatta Tabris Yarullin Tatar yoshlari jamg'iyati yetakchisi bu fikr bilan chiqdi endi. Ham menga taqdim yasadi. Men albatta bunday ideyalarni bir xo'playim, ko'nglimdan ham halimdan kelgancha yordam etishga tirisham. Bu bizning G'alaskar Kamal ismidagi Tatar davlat akademiya teatrini bilasiz bit endi. Agarda siz mana shu teatrga qarab bossangiz, sizning ortig'izda Qozon Federal universitetining binosi tura. Mana u bino oldinda Salik Saydashovga haykalda qo'yilgan. Naq mana shu binada 2 ham 3 etajlarda aktlar zali endi shunda. Mana rushka ham qog'oz bilan kelsangiz aybatrak, menga qolsa onda berilirga tegish endi ul shartlari bo'yicha, lekin o'zingiznikini olib kelsangiz tog'ida aybat. Mümkinsizligiz bo'lsa Nurislam abi zinhar uchun diktant.ru saytına kirib, onda registratsiya o'targa kerak. Shul registratsiyani o'tsangiz tog'ida aybat bo'lar edi endi. Ham albatta Saat nechada bo'lacak deb so'radim. Saat 11:00 kelsangiz yaxshi bo'lar. Abulay diktant yozuv tantanali oshu sharasi aning soat 11da qaralgan. Lekin sizning hurmatli radio tinglovchilarimiz diktant yozarga tilagan har bir bo'lgan kishi menda yosh o'zinchaligi da muhim tugil, menda bilim darajasi da muhim tugil, professiyangizda, sotsial statusigizda muhim tugil. Keligiz birgalashib Amirxon Yenikining sof shista motor shunday g'ajoyib asaridan, Jiz qing'irov degan asaridan uzukni yozashaqmiz. Agarda mumkinchiligingiz bo'lsa, siz uni bugun o'qib chiqa olasiz. U bir tunda o'qila. Men xatdan o'qib chiqqach ko'zlarim yoshlandi. Onda shu xatli motor ettirib, to'y yilalarini yozalar. U bizning bola chog'imizga ozgina ilagib qolgan edi. Shundab da sharkin boradir to'ylar. Nishiganda qizning fikrlari, yigit bilan uchrashuvlar, kelgan qo'noqlarning bayram etulari ul g'ajoyib usta endi yozilgan iskitkish. Ertaga esa ular beya bira olurlar. Shularga diktant yozgan kishiga narsa bo'lsa berilamaydi. Aytib, Kamal teatriga chaqiruv bileti dey. Mana Kamal teatriga chaqiruv bileti, hurmatli radio tinglovchilar, eng qiziq original so'rovga yeysa tilakka bo'lsa, men sizni bundan 20 yil ilk endi uzoq turib g'ajoyib o'zining tegi bir bo'g'inligini tugul 2 bo'g'in tomoshachilar o'stirgan Tufan Mingnullinning Jon Kisakkayim asarini chaqiram. U bizning zo'r zalda bo'lacak 27-noyabrda. Mana eng shunday ko'ngilli yeysa eng originalniy so'rovga menim shunday bo'lagim Kamal teatrining rejissyori Farid Bekchantayev edi. Men anda Rimni o'ynayman. Diktant yozuvchiga narsa beriladi. Diktant yozuvchiga mana shu saytda registratsiya o'zganlarga ularni tekshirishaklar, diktantlarning beshli belgilarini yozganlarga endi ularning ayrim sertifikatlari, motornilari bo'lacak. Endi dürtli niyrak belgi nitganlarga endi tog'i shunday o'zina ko'ra bir istalikli. Rahmat. Iya. Endi siz söylashganlarda men sonlarni sonadim.
Тестның нәтиҗәсе билгеле. Сез үзегезне оптимист, реалист әллә пессимист дип саныйсызмы? Реалист. Реалист. Безнең психологларыбыз алай дип санамый. Сез оптимист, алай гына да түгел, сез ахыр чиккә җиткән оптимист. Салыгыз ал күзлекләрегезне, реалистлар белән аралашыгыз. Булай алга таба дәвам итә алмый, сезне төп башыгызга утыртып калдырачаклар. Менә ансы шулай, мин ышанам, бөтен нәрсәгә ышанам, мин борчыла башлыйм, ансы бар. Ләкин монда андый сораулар юк бит. Төп башына утырып күнеккән, шуңа күрә мин үземне реаль тормышта яшәргә хәзердән үк планлаштырып куеп, шул фикер белән яшим. Безгә инде радио тыңлаучыларыбыздан шулай реаль сораулар килә тора. Тик ВКонтактеда Болгар радиосы төркемендә Илнур Гыйләҗев булай дип язган. Фәнис Җиһаншаны мин туры сүзле, дөресен әйтүче кеше буларак беләм. Хәзерге дөньяда аның турылыгы, дөреслеге комачаулый микән үзенә? Һәм бу дөньяда дөреслек бармы? Әлбәттә бар. Җәмәгать бердән итәргә ярамый. Акның карасы булган кебек, чикнең дә сызыгы була. Һәр нәрсәнең үзенә күрә теге. Аннан соң бит күп кеше нәрсәгә күңеле төшә, ние төшә, сабырсыз без. Менә ниндидер хаксызлыкны күрәбез дә, ниндидер теге белә торып инде ялганны нитәбез дә, һәм бу ялганның өскә чыгуын күрәбез. Менә шушы ялганны өскә чыгармас өчен, әгәр дә үзеңнең мөмкинчелегең булса, син тырышасың. Ләкин була шундый вакытлар, син ул ялганны күрә торып, теге бетерә алмыйсың, көчең җитми. Ләкин Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне үз урынына куя. Һәрбер нәрсәне билгеләп куя. Бу дөньяда булмый икән, иншалла, без инде бөтенесендә ахирәттә күрәчәкбез. Туры сүзле булуыгыз комачау итәме? Минем алай теге ничек дип әйтергә, чынлап зыян китерерлек иттереп әйткәнем юк. Гомумән туры сүзлелек нәрсәдә? Кешедәге булган кимчелекне кеше алдында сөйләү түгел бит ул. Нәкъ менә кешенең үзенә туры итеп әйтергә кирәк, йөзенә әйтергә кирәк, урын калдырмаслык итеп әйтергә кирәк. Шуңа күрә мин зур шоу компанияларда теге, мине театрда әйтәләр инде, код сам по себе, мин теге күфер пишмакларында ниләрендә катнашмыйм, мин үзем теге бикләнгәнрәк дип әйтәм инде. Мин алай итеп компания алдында кешене гайбәтен сатканчы барып үзенә әйтүне өстенрәк күрәм. Һәм хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз, мин дә сезгә шуны тәкъдим итәм. Алга таба һава торышы һәм инде аннан соң 575-082 телефон номерын актив рәвештә җыегыз. Чөнки без сезнең белән бер музыкаль паузадан соң уйный башлаячакбыз. Бездә хәреф әйткечләр уйны булыр. Бүген инде хәрефкә башлап сүзләрдән җөмләләр төзербез икән. Ансын бик тиздән сезгә дә әйтербез. Biz efirimizni alga taба devam etamiz. 575-082 telefon номері буенча шалтыратыгыз әле. Хәреф әйткечләр уенда катнашыгыз әле. Бүген сезгә каршы уйнаячак сезнең көндәшегез Фәнис Җиһанша. Һәм дә инде театралга каршы уйнау, актер кешегә каршы уйнау ничегрәк икән ул? Менә безнең татар эстрадасы җырчыларының сүзлек байлыгы, аныклар күп булмаса сүз байлыгы. Бүген инде көндәшебез шуңда авырлардан дип белергә кирәк. Ишетмәсә, Фәнис Җиһанша Татарстанның атказанган артисты, әгәрдә сез кадерле шүпшәдәшебез, безгә эфирга чыгачак шүпшәдәшебез җиңә алса, Фәнис Җиһаншаны менә ичмасам бөтен авылга сөйләрлек, мактанырлык бер хәл булачак, әйме бер сәбәп, фурсат. Шулай дип шалтыратабыз. 575-082 телефон номеры буенча. Мин исә хәрефне уйлап куйдым. 2 хәреф бар. Кайсысын сайларга микән, менә һаман да белмим. 2 хәреф йөри. Шуала башында. Алло, исәнмесез? Исәнмесез, кызлар, егетләр. Исәнмесез. Кайсылардан шалтыратасыз? Нурания апа, психолог, астролог укытучы. Нурания апа, без сезне хәтерлибез. Юалтып торган шул бер ара. Фәнисне бик нык яратам. Менә бүген тыңладым да, тиз генә гороскопын ачтым. Ух ты, сөйләгез әле, Нурания апа. Артист булып туган, артист булмаса художник булыр ия, психолог булыр ия. Һәм бөтенесе бергә. Аның менә сәхнәдән ишетелгән йомшак тавышы уже психологик тәэсир ясый кешеләргә. Целитель дибез. Шуңа күрә тамашачылар агыла аны күрергә. Алар аны подсознательно беләләр целитель икәнен. Терелтүчебез. Бик тә Кызык булды әле бу минем өчен. Бик талантлы һәм бик Рәхмәт, Нурания апа, рәхмәт. 4 тапкыр җиделесе бар. Фәнис. Әйе. Талантларын күп кырлы, әле күрсәтмәгәннәрен давай аш. Син хәзер как раз Күрсәтә торган җиргә. Икенче этапның азагында, икенче этап самый яркий
этап безнең. Аха. Bütün mümkünлекләрдән файдаланырга тиешбез. Рәхмәт. Яңадан пенсиягә чыккач, бөтенләй икенче төрле тормыш башлана. Анда үзенең кысаларына кертә. Шуңа күрә хәзер кирәк. Рәхмәт, Нурания рәхмәт. апа, сез Уйныйбызмы? бар мөмкинлекләрдән файдаланып уйныйбызмы соң? Мөмкинлекләрдән файдаланып, әгәр теләүче булса, мин уступлю ансын. Фәнискә әйтәсе килгән менә шул. Беренчедән бик серьезный, сөйләгән сүзе бик серьезный. Әйе, шул. Перспективада мин гороскоп буенча сужу. Перспективада мин сезгә тәкъдим итәм депутатлыкка сайланырга. О, Менә бит әтинең бөтен хыялы шул иде. Мине партия оешма секретаре җитәкчесе итеп күрәсе киләдер. Шулайдыр. Реально. Нурия апайды Хәзер- җыйык әле сезнең белән алайса. Подпислар халыкны. Агитация үткәрик әле. Ярар. Минем телефонны язып алыгыз. Әйдә. Хәзер инде кышкырып бөтен Татарстанга телефон номерын әйтмәбез, Нурания апа, шуңа күрә эфирдән тыш чыгасыз һәм бетерсез. һәм аңлашырбыз. Шулай да безгә уенга Алло. чыккан радио тыңлаучыбыз бар. Алло, исәмсез. Исәнмесез, уенда катнашырга теләгәй бит. Хәерле кичә шулай ярар иде. Исемегез? Марат. Марат. Сәлам, Марат. Шубызга бик шат. Мин Фәнис. Мин Айсылу. Насыр бик шат. Ярый, бүген ике егет уйный. Ике хәреф Б яисә К. БК. Әйдәгез бүген К хәрефе булсын. Камал театры дигәч Әйе, инде К Камал булсын театры. инде. Әйе. Марат, К хәрефенә сүзләр күп беләбезме? Тырышып карабыз инде, белгәнен эшкә җигәрбез. Әйдәгез алайса, бүген инде бездә кунакта театрал кеше булганга күрә, без икенче итеп Фәнис Җиһаншаны тыңларбыз, чөнки аның сүз байлыгы чынлап та безнең шалтыратучыга караганда күбрәктер. Белмим, алай дип әйтергә ярамый берничек тә. Кешенең өчен ярып әйтеп булмаган кебек, монда да Алай да без сезне десертка калдырыйбыз. ашаргамы? Без бит хөрмәтле тамашачылар, автор язган сүзләрне сөйләүчеләр генә. Шуңа күрә теге артист күбрәк очракта үз сүзеннән түгел, ә менә нәкъ сәхнәдә әйтәсе сүзләрен сөйли ул. Сезгә Марат 30 секунд вакыт бирә. Шушы 30 секунд эчендә сез К хәрефенә барды, К хәрефенә сүзләр әйтергә һәм аларны матур итеп, алардан җөмлә төзергә тиеш буласыз. Аңлашыламы Рәссам уенның буламы? шартлары? Алло. Алло, Марат. Марат. Куркыттык ахрысы. Я акчасы бетте Маратның. Әйе, бик күп сөйләдек шул. Марат. Шәмәгать, беләсез инде К хәрефе, әйдәгез шалтыратыгыз 575-082 телефон номеры буенча. Әгәр дә сез күбрәк сүз әйткән очракта булар радиосына сезгә бүләк эләгәчәк, әгәр дә Фәнис әфәнде җиңә икән, без гөрләтеп кул чабачакбыз. Әле миңа бүләк булырга тиеш. Бүгенге Айсылу нидә катнаштым, каял бүләк. Айсылу, Бар. каясың? Шул биткәннән соң без тапшырырбыз тантаналы рәвештә. Юк, менә бөтен халык күрсен. Тамашачылар гаделлек юк. Гаделсезлек монда, мин турысын әйтергә тиешмен, турысын сөйли торган кеше буларак, алар миңа бүләк вәгъдә иттеләр. Булыр. Камал театрда килеп булса да тапшырып кайтырмын бүләкне. Алло, исәнмесез? Мин инде чыктым. Ой, Нурания Әйдәгез инде апа. алайса уйныйбыз инде хәзер. Ярар, башлыйм. Баштагыз Хәзер. К хәрефенә 30 ярар. секунд вакыт. 1, 2, 3, Нурания апа, сезнең вакытыгыз башланды. Кыек кызлар күктә канатларын кагалар. Кыек кызлар кашларын, күзләрен кысып, шул кызларга карап калалар. Опа. Кызык кызларга күләләр, күрәләр. Кайталар. Китәләр. Карап кайталар. Минеке шулай бетте. Бетте, вакытыгыз да бетте. Карыйлар. Китәләр. Нурания апа, алдан әйтергә онытканбыздыр. Әгәр дә сүзне ике тапкыр әйтәсез икән, ул бары тик бер тапкыр гына исәпләнә. Шулай итеп хәзер саныйбыз, барлыгы ничә сүз әйткәнсездер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 оригинал сүз әйтелде. 14 оригинал сүз хәзер инде Фәнис Җиһанша чираты. Кызларны киттеләр, кайтыларны әйтмибез инде. Нурания ханым әйткән сүзләрне ягъни кабатламыйбыз. Мин аңлап бетермәдем бит әле уенның шарты. Монда бер генә җөмлә әйтергә кирәкме? Бер генә түгел. Бер генә түгел. Берничә җөмлә әйтергәме? Ярар алайса. Ярар. Ләкин алар мәгънәви яктан бер-берсенә бәйле булсыннар инде. Мәсәлән, ул текст рәвешендә булсын. Менә бит монда кызлар киттеләр дә, Кайттылар да, кызлар шушы кызларны күзәттеләр дә бит әле. Әле алар кыек кызлар дип әйтте Кыек бит әле. кызлар, ниндидер кыек Бәлки ул кызлар. киек кызлар булгандыр инде. Юк, монда Кыек кыек кызлар кызлар. бар, туры кызлар
кызлар туры елдан йөри Бар торган кызлар. Булар инде күрәсең ялгыш Шулай итеп, фәнни җиһаншаның 30 секунда башлана. 1, 2, 3. Камалга килеп, комедия карагыз. Караганда кабакны кашыклап кабыгыз. Кишек кишерләр казыганыгызны күз казыганда казан коласын күреп күзләрегез камашсын. Күмәчне кисмәгез. Камалга килгәндә күлмәгем беттерәмен инде. Сөйләп бетерегез. Тагы буламысың тагы берәр икенче стадиясы тагы. Икенче стадиясе булмый. Шушы бер генәмени? Ләкин алайда фикерегезне төгәлләп бетерегез. Яра, шул Камал белән башладым бит инде. Шунда күлмәгемне кигәч, кинәт куркып киткән идем. Киткәндә кияү күңеленә канатсыз кош икәнлеген Кош кунды. кансыз күренеп качтым. Кишерләрдән башланган әкият хикәя. Я ничә Кайбер сүзләр кабатлана иде. Камал сүзе кабатлана кабак. Шуңа да карамастан фәнни җиһаншаның авызыннан яңгырады к хәрефенә 20 сүз. Ура! Вәгъдә ителгән алкышлар Фәнис әфәнде. Нурая апаның ничә 14 сүз иде. И бәгыр кәйм аны шундый кызык, аның бит монолог иде, аның төзелгән иде. Кайталар. Әйе, кыек кызлар үзен итәрә. Нишләтәбез Нурания? Юк, мин аңа бирер идем бүләкне, Шушы конечно. билетларны, әйме? Билетларны әйе. Сезгә гомумән ошадымы Нурания апаның астрологик прогнозы менә шундый фаразлары? Тормышка гына ашырга ястан инде. Мин әлбәттә безнең бүтән сораулар беттеме шушының белән? Бар шулай 4 юлы Гөлназ Гыймадиевадан фәнни җиһанша килгән кунакка шөпшәләр белән безелди. Соравым шуннан гыйбарәт. Нәрсә ул сезнеңчә бәхет? Шундый шигъри формадагы сорау. Ну, монга инде әлбәттә 2 тапшыру буенча да сөйләшеп утырырга була бәхет турында. Бәхет ул нәкъ менә Кыскалыкта осталык, шуны онытмагыз. бәхет менә нәкъ шушы мизгелдә сине ничек дип әйтергә инде бурчым итергән әйберләрнең булмавы. Менә мин бер нәрсә, менә минем бер нәрсә дә борчымый бүген, менә хәзерге мизгелдә мин бәхетле. Аяк кулым җыри, сезне күрәм, телем сөйләшә, Аллага шөкер, сәламәтлегем бар. Әле сулыш алганда да кеше, менә Никвоевич дигән кешене ишеткәнегез бардыр бит, инде аяксыз, кулсыз, ул үзе менә миссионер булып төрле илләрдән төрле илләргә җыри. Аңа карап ничек бәхетсез дип әйтергә була. Ике кулы да юк, аягы да юк, ләкин ул ничек иттереп менә шушы тормыштан тәм таба, ничек иттереп менә шушындый хәлгә калган кешеләрне яңадан тормышка кайтарлык итеп сүзләр уйлап сөйли ул. Менә ул әлбәттә зур бәхеткә ия кеше. Инде менә безнең бүгенге әңгәмәбезнең иң авыр мизгелләр дисәк тә ярый торгандыр, чөнки шушы җырлау ничектер бик җиңел бирелми шикелле. Әллә мин ялгышамы? Бик дөрес. Нишләп сез Җырлы спектакльләрдә уйнаганда, мәсәлән, безнең бар иде Саташкан Сандугач дигән спектакль, Марсель Хәкимулла Сәлимҗанов куйган иде аны. Анда без Алсу Каюмова белән йолдыз тәлгәшләре безгә эндәшәме, җилләр искән саен кыела дигән җыр. Аны мин гитарада уйнап җырларга тиеш идем. Ярар, гитарада уйнарга өйрәтте мине Искәндәр Хәйруллин. Премьералардан соң уйныйбыз бит инде хәзер. Алсу әйтә миңа, Фәнис, син ди гитараны бераз әкренрәк уйна ди. Мин үз җырымны ишетмим ди. Мин күрәсен теге аккордларны бик дөрес алып бетермим инде. Үзем сизәм, что-то не то әйтәм, ки ашамый. Шуннан ладно, шуннан тагы бер ничә спектакльдән соң әйтә Фәнис, гитарада может уйнамассың. Теге осып кына чыгарсың да уйнаган булырсың. Без җырларбыз ди инде икәү бергә. Ярар, мен әйтәм, синең шагылсын алсың. Икенче спектакльдә инде мин гитараны асып чыгам да, гитарада уйнамагач инде кычкырып, йолдыз тәлгәшләре безгә эндәшәме дип җырлыйм. Шуна Алсу әйтә, Фәнис бәлки сине әкренрәк җырлайды, мин тональностьтан чыгам бит ди. Ну, ярар, мен әйтәм, алайса ярар. Шуна инде соңгы спектакльләрдә әйтә, Фәнис, син җырлама әле ди. Бөтенләй нәрсә җырлаганыбызны аңламыйм, алайса. Мин гитарамны асып чыгадырым да. Алсуның җырлаган тыңлыйдыр инде, кереп китәдер.
Барса шулай яхшы башланган инде. Хәзер менә зәңгәршәлдә уйныйм Галәвине. Анда инде мин култык астымнан тир китә, оркестр уйнап җибәрә дә. Мин маллары, берсе матур дигәнче күз алдымнан бөтен тормышым уза. Менә бүген алай ук катлаулы булмас, чөнки безнең инде бирембез ул күбрәк мәзәккә әйләнеп кайта, чөнки бу чынлап та инде имтихан түгел, бары тик шояру рәвешендә генә үткәрелә торган бирем. Иң элек плюс вариантын тыңлыйбыз инде без мультфильмның, без татархалык җырын мультфильмга башкарабыз. Бүген ул баскызым Эпипе безнең Крокодил Гена һәм Чебурашка мультфильмнан алынган Кием, пусть бегут неуклюже дип җырлый ул анда. Инде туган көн турындагы җыр хәзер бергәләшеп тыңлыйбыз. Мин русча гына неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармонии. Син басмасаң, мин басам. Эпипенең калачларын ашап калыйм, ичмасам. Менә репетиция булды, хәзер инде минус вариантка җырлыйбыз, минус вариантында игътибар белән тыңлыйбыз. Әйдә шушы җырга барсын инде. Моңа җырда булмый бит Айсылу. Тегесен куй инде, Гена җырласын, Генага ярып татарчасын җырлыйм, зинһар өчен. Шулай эшликме, Ленар? Эшләгез инде. Бу кайсы җир соң? Менә хәзер яңадан башлыйбыз. Башымыз селкигә җырлый башларга кирәк булачак. Синең бастан эзләреңә мин дә китереп басам. Бик эчтәлекле җыр булды дип әйтәсез. Тукта, әле хәзер бу тәкерешелеш генә булды. Баскызым, Әпипе, син басмасаң, мин басам. Әпипенең калачларын ашап калыйм, ичмасам. Әпипенең калачларын ашап калыйм, ичмасам. Баскызым, Әпипе, сындыр идән тактасын, сындырсаң идән тактасын, кияү түләр акчасын. Аллага шөкер. Көй бетте дип уйлап куйды бугай шушы мизгелләрдә Фәниз Җиһанша. Кызып кына киттем. Шулай менә, әйдәгез бездә тагын бер көй әзерләнеп куелган иде, аны җырлыйбызмы соң? Кызыкмы бу сезгә? Бу безгә дә кызык, бу радио тыңлаучыларыбызга. Белмим, радио тыңлаучылар сразу кимәде бу җырдан соң. Радиоларын басып куйдылар миңа калса. ВКонтактеда сораулар килә, дүргетүгәләр әйтсәк, ява тора, әйтик, Илнур Гыйләҗевтән мондыйрак бераз шелтәлә килгән. Рекламада ишеттем, татарча диктантның нинди әсәрдән һәм исеме 2 сәгать алдан гына билгеле була. Һәм Фәнискә шуны укып чыгарга ярты сәгать вакыт бирелә дип әйткәннәр иде. Фәнис инде 1 тәүлек алдан әйтеп бирде. Моны ничек аңларга? Так, Илнурга хәзер шундый җавап бирим, 1 тәүлек түгел, ярты тәүлек кенә. 3нче көн Тәбриз Яруллин Россия телеканалында шушы диктантлар турындагы әңгәмә вакытында Россия телеканалыннан әйтте, чөнки без халыкны артык котлауландырырга теләмибез, бар тик менә җиңел әйтергә, безнең максатыбыз халыкны умтылышын гына куәтләргә, шуңа күрә ул әйтелде. Һәм монда бернинди дә теге нонсенс ясарга ярамый. Чынлап та без әйтмибез кайсы өзек икәнен, ул хәтта сайтта 3 кисәк бирелгән, шул 3 кисәкнең үзен сез үзегез язып карап, тренировка эшләп нитә аласыз. Мин дә әйтмәдем бит. Аяз Гыйләҗев, Әмирханиники җискыңгырау. Чираттагы сорау, театрдан кайткач китап укыйм дидегез. Бүген нинди китап укырсыз икән радиодан кайткач? Юк, инде бүген сез минем өчен бик кызык, бик күңелле китап булдыгыз. Мин сезнең белән очрашуыма, стель китабын итеп күрүемә чиксез шатмын. Гаҗәеп, бу беләсезме, теге баш миенең зуклап киткән күзәнәкләре менә шушы җырлар белән, хәрефләре белән уятып җибәрдегез. Рәхмәт сезгә, Айсылу Ленар. Шөпшәләр, миңа бит иртәгә эшкә, сезне тыңлап бетермичә йокламыйм, керерсез бүген миңа төшкә. Мин анда Фәнис белән спектакль карыйм.
Бу сезгә багышлангандыр тиюлык иде. Һәм Наҗия Пименова язган "Булдырдың Фәнис, молодец, талантлы кеше, кайда талантлы шул". Бу күрәсең инде сезнең җыр башкаруыгызны шулай югары бәяләгән Наҗия исемле радио тыңлаучыбыз. Шулай итеп, Фәнис әфәнде Вәгъдә Иман кайсы радио тыңлаучыбызга бүләк тапшырабыз, ягъни инде Камал театрына 2 кешелек чакыру билеты. Коко Фәнис әфәнде. Аңладым. Миңа менә теге шигырьгә бирербез инде, күрерсең төшенә. Инде кешенең күңеленә төшенә кирип шулай спектакльләр уйнатырлык дәрәҗәгә җиткезгәнмен икән мин бик шат. Ләкин төштә генә түгел, сез минем Камал театрына да килеп 7-8 нәкъ менә өндә дөрес әйтәсең Линар, 7-8 ноябрьдә Камал театрында "Бармы ришвәттән дава" дигән спектакль тәкъдим итәбез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Аны хит язучыбыз Зөлфәт Хәким язган, сез беләсез инде күп кенә шигырьләр, җырлар авторы икәнендә, юмористикалар авторы икәнендә, һәм инде аны шулай ук безнең хит режиссерыбыз Илгиз Зәйниев куя. Аның спектакльләре бүгенге көндә туланышлыклар белән бара. Һәм инде анда мин төп рольдә Хит артисты ему уйнаячак. Ләйсән Рахимова белән Минвали Габдуллин, Рамил Вәҗиев, Наиля Ибраһимова, Артур Шайдуллин яшьләрдән, Айгөл Абашева, Фәнис Сафин, Айрат Арсланов, анда шундый күренекле безнең артистларыбыз. Рәхим итеп сез килеп карый аласыз. 7-8 ноябрьдә Камал театрына "Бармы ришвәттән дава". Инде билгеләр сатылып беткән, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Шуңа күрә без сезне декабрь ayında булачак. Сайтлардан карагыз, афишаларны күзәтегез. Декабрь ayında да чакырабыз әлеге спектакльгә. Һәм әлеге спектакль уже инде исеменнән күренгән, бәлки сез җавап бирерсез. Чынлап та ришвәттән дава бар микән бу дөньяда? Ничек уйлыйсың, Ленар, ришвәтнең дәва бармы бу дөньяда? Минемчә бардыр, ләкин ул Леоны югарлыкта хәл итәргә кирәк. Әйтәләр бит, балык башыннан чыгый. Шуңа күрә бу балыкның башын табарга кирәк. Һәм шуннан соң инде Кайда дип уйлыйсың син башы? башымы өстә. Кайда өстә? Әнә теге Болгар радиосының түшәмендә дип әйтик. Болгар радиосы җитәкчеләренә ишарә булды бу. Яхшы. Ләкин әйтергә кирәк, җитәкчелек бу бинада утырмый. Шуңа күрә бу бинаның үстендә Айсул утыра бит. Ярар, сезне кирегә бормагыз. Шуңа күрә мин әлеге шигырь авторы кем ул Линар? Бу Илнур Гыйләҗев иде. Менә Илнур Гыйләҗев әфәндегә көчле алкышлар астында Җан Кисәкәем спектакленә 2 урынлык чакыру билеты белән тәбриклибез. Инде Илнур бик рәхәтләнеп, бик шатланып барыр дип уйлыйбыз шушы спектакльгә 2 кешелек чакыру билеты. Илнур әле безне хәзер турыдан-туры эфирдә карый Болгар радиосында. Шуңа күрә син хәзер Илнур билетыңны күрә аласың. Мин анда кул тамгамны да куйым әле Илнурга дип белдек исемен кем икән. Илнур безне хәзер күреп тора. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә менә шулай Болгар радио белән булганы өчен бигрәк тә инде шоу программасында актив катнашканыгыз өчен сорауларыгызга мин әлбәттә ВКонтактеда, Фейсбукта да миңа бик күп язалар, җавап бирергә тырышам. Шуңа күрә инде барсына да җавап бирә алмасак, үпкәләмәссез дип уйлыйм. Очрашыйк, аралашыйк, театр һәм кино экраннарда киләсе очрашуларга хәл исән булыгыз. Инде саубулашканчыга кадәр безнең менә Ленар белән шундый матур гадәтебез бар, без теләкләр теләргә яратабыз. Һәм тапшырубыз озагында бүген инде теләкләрне Ленар синнән башлыйк. Бик күп сораулар калды. Әйтик, Фәнис әфәнденең Европа буенча сәяхәт итүе турында, Голливуд йолдызы Роберт Уэйнрайт белән аралашуы турында, президент Шәймиев белән, беренче президент Шәймиев белән кочаклашып фотога төшүе турында. Димәк, җәмәгать, киләсе очрашуны без бик тә зарыгып көтәчәкбез. Риза? Сез кем әйтмешли, бит әйткәнек, Фәнис әфәнде десертка калдырабыз дип әйме нәрсәнедер. Димәк, десертны бу юлы ашап булмаячак. Без сезне десертка киләсе юлы көтәчәкбез һәм сез безнең өчен генә түгел, бөтен кеше өчен, бөтен тамашачылар өчен менә шундый көтелгән һәм саекмас бер белем, энтузиазм һәм позитив шишмә булып калуыгызны телим. Ой, рәхмәт. Мин искиткеч мондый теләкләрне беренче тапкыр ишетәм. Мин, мәсәлән, үзем Фәнис Җиһанша белән танышуымның Камал театры аша гына түгел, аш бүлмәсе ашада
Bilem, mine biz sizin bilen şulay tonuş, nerse oşa tonuş diysek Qobaq aşa. Inde şul Tatarstan Yağı Asır kanalında barışlı topşurulan birisinde 8 Martqa Feniz Cihanşa Qobaq pişirgen indi. Şuşu Qobaq resepti benim etime şu kadar ilham berdi. Eti şuşu Qobaqni indi birinci tapqır bizga pişirip oşatdı. Mine Feniz Cihanşa da pişireyken men de pişirem deyip. Şuna göre siz bizning hazır indi ko'ngillardagina tugul mine yaratgan Oshqozonida da. yaratgan obrazlar bo'lib tugul. Hazır Feniz Cihanşa oşiytirgan rizqlari bizning osh bo'lmasida da bor. Şuna göre olg'a tabada oralaşıp yaşık. Hem elbette indi sizning ijodingizda da zurdan zur o'ngishlar, g'oila baxti tilaymiz ingalik. Hem o'zingiz aytgancha baxt ul ko'ngil tinchligida deydiz. Naqana shu ko'ngil tinchligi sizning yo'ldoshingiz bo'lsin. Rahmat sizga. Shilim xasir, rahmat. Musiqa qo'yamiz, musiqa. Biz efirimizni alg'atib davom etamiz. 575 telefon nomeri bo'yicha sholtiratыңыз әле. Һәрбәт кешеләр уенда катнашыгыз әле. Бүген сезнең сезгә каршы уйнаячак сезнең көндәшегез Фәнис Җиһанша һәм дә инде театралга каршы уйнау, актер кешегә каршы уйнау ничегрәк икән ул безнең татар эстрадасы җырчыларының сүзлек байлыгы, аныклар күп булмаса сүз байлыгы. Бүген инде көндәшебез шуңда авырлардан дип белергә кирәк. Ишетмәсә, Фәнис Җиһанша Татарстанның ат казанган артисты, әгәрдә сез кадерле шүпшәдәшебез, безгә эфирга чыгачак шүпшәдәшебез җиңә алса, Фәнис Җиһаншаны менә ичмасам бөтен авылга сөйләрлек, мактанырлык бер хәл булачак, әйме бер сәбәп, фурсат. Шулай дип шалтыратабыз. 575-082 телефон номеры буенча. Мин исә хәрефне уйлап куйдым. 2 хәреф бар. Кайсысын сайларга микән менә һаман да белмим. 2 хәреф йөри. Шуала башында. Алло, исәнмесез? Исәнмесез, кызлар, егетләр. Исәнмесез. Кайсылардан шалтыратасыз? Нурания апа, психолог, астролог укытучы. Нурания апа, без сезне хәтерлибез. Юалдып торган шул бер ара. Фәнисне бик нык яратам. Менә бүген тыңладым да, тиз генә гороскопын ачтым. Ух ты, сөйләгез әле, Нурания апа. Артист булып туган, артист булмаса художник булыр ия, психолог булыр ия. Һәм бөтенесе бергә. Аның менә сәхнәдән ишетелгән йомшак тавышы уже психологик тәэсир ясый кешеләргә. Целитель дибез. Шуңа күрә тамашачылар агыла аны күрергә. Алар аны подсознательно беләләр целитель икәнен. Терелтүчебез. Бик тә кызык. Кызык булды әле бу минем өчен. Бик талантлы һәм бик Рәхмәт, Нурания апа, рәхмәт. 4 тапкыр җиделесе бар. Фәнис. Әйе. Талантларын күп кырлы, әле күрсәтмәгәннәрен давай аш. Да. Син хәзер как раз Күрсәтә торган җиргә. Икенче этапның азагында, икенче этап самый яркий этап безнең. Аха. Bütün мөмкинлекләрдән файдаланырга тиешбез. Рәхмәт. Яңадан пенсиягә чыккач бөтенләй икенче төрле тормыш башлана. Анда үзенең кысаларына кертә. Шуңа күрә хәзер кирәк. Рәхмәт, Нурания рәхмәт. апа, сез Уйныйбызмы? мөмкинлекләрдән файдаланып уйныйбызмы соң? Мөмкинлекләрдән файдаланып, әгәр теләүче булса, мин уступлю ансын. Фәнискә әйтәсе килгән менә шул. Беренчедән бик серьезный, сөйләгән сүзе бик серьезный. Әйе, шул. Перспективада мин гороскоп буенча сужу. Перспектива мин сезгә тәкъдим итәм депутатлыкка сайланырга. Менә бит әтинең бөтен хыялы шул иде. Мине партия ишма секретаре җитәкчесе итеп күрәсе киләдер. Шулайдыр. Реально. Нурия апайды җыйык әле сезнең белән алайса. Подпислар халыкны. Агитация үткәрик әле. Ярар. Минем телефонны язып алыгыз. Әйдә. Хәзер инде кышкырып бөтен Татарстанга телефон номерын әйтмәбез, Нурания апа. Шуңа күрә Эфирдән тышыгыз һәм аңлашырбыз. Шулай дип безгә уенга чыккан радио тыңлаучыбыз бар. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Уенда катнашырга теләгәй бит. Хәерле кичә шулай иде. Исемегез? Марат. Марат. Сәлам, Марат. Шубызга бик шат. Мин Фәнис. Мин Айсылу. Насыл бик шат. Ярый, бүген 2 егет уйный. 2 хәреф Б яисә К. БК. Әйдәгез бүген К хәрефе булсын. Камал театры дигәч инде К булсын инде, әйе. Марат, К хәрефенә сүзләр күп беләбезме? Тырышып карабыз инде, белгәнен эшкә җигәрбез. Әлегез алайса, бүген инде бездә кунакта театрал кеше булганга күрә, без икенче итеп Фәнис Җиһаншаны тыңларбыз, чөнки аның сүз байлыгы чынлап та безнең шалтыратучыга караганда күбрәктер. Белмим, алай дип әйтергә ярамый берничек тә. Кешенең өчен ярып әйтеп булмаган кебек, монда да
Алайда biz sizni desertqa qoldiraylik. Ашаргамы? Biz bit hörmətli tamaşaçılar, автор yazgan sözlərini сөйләүчеләр генә. Шуңа күрә теге артист күбрәк очракта үз сүзеннән түгел, ә менә нәкъ сәхнәдә әйтәсе сүзләрен сөйли ул. Sizga Marat 30 sekund vaqt beradi. Shu 30 sekund içində siz Q hərfinə barıtı Q hərfinə sözlər aytırga һәм аларны матур итеп, алардан cümlə төзергә тиеш буласыз. Аңлашыламы уйның шартлары? Алло. Алло, Марат. Марат. Куркыттык ахрысы. Я оқшасы битте Маратның. Бик күп сөйләдек шу. Марат. Шәмәгать, беләсез инде Q хәрфе, әйдәгез шалтыратыгыз 575-082 телефон номеры буенча. Әгәр дә сез күбрәк сүз әйткән очракта булар радиосына сезгә бүләк эләгәчәк, әгәр дә Фәнис әфәнде җиңә икән, без гөрләтеп кул чабачакбыз. Әле миңа бүләк булырга тиеш. Бүгенге Айсылу нидә катнаштым, каял бүләк. Айсылу. Бар. Каясың? Шоу биткәннән соң без тапшырырбыз тантаналы рәвештә. Юк, менә бөтен халык күрсен. Тамашачылар гаделлек юк. Гаделсезлек монда, мин турысын әйтергә тиешмен, турысын әйтергән кеше буларак, алар миңа бүләк вәгъдә иттеләр. Булыр. Камал театрда килеп булса да тапшырып кайтырмын бүләкне. Алло, исәнмесез? Мин инде чыктым. Ой, Нурания апа. Алайса уйныйбыз инде хәзер. Ярар, башлыйм. Баштагыз Хәзер. Q хәрфенә 30 ярар. секунд вакыт. 1, 2, 3 Нурания апа, сезнең вакытыгыз башланды. Кыек кызлар күктә канатларын кагалар. Кыек кызлар кашларын, күзләрен кысып, шул казларга карыйлар, карап калалар. Опа. Кызык кызларга күрәләр, кайталар. Китәләр. Карап кайталар. Минеке шулай битте. Бетте, вакытыгыз да бетте. Карыйлар. Нурания апа, алдан әйтергә онытканбыздыр. Әгәр дә сүзне 2 тапкыр әйтәсез икән, ул бары тик 1 тапкыр гына исәпләнә. Шулай итеп хәзер саныйбыз, барлыгы ничә сүз әйткәнсездер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 оригинал сүз әйтелде. 14 оригинал сүз хәзер инде Фәнис Җиһаншыга чираты. Кызларны киттеләр, кайтыларны әйтмибез инде. Нурания ханым әйткән сүзләрне ягъни кабатламыйбыз. Мин аңлап бетермәдем бит әле уйның шартымында. Бер генә җөмлә әйтергә кирәкме? Бер генә түгел. Берничә җөмлә әйтергәме? Ярар алайса, ярар. Ләкин алар мәгънәви яктан бер-берсенә бәйле булсыннар инде. Мәсәлән, ул текст рәвешендә булсын. Менә бит монда кызлар киттеләр дә, Кайттылар да, Әле кызлар шушы кызларны күзәттеләр дә бит әле. әле алар кыек кызлар дип әйтте Кыек бит әле. кызлар инде кыек. Бәлки ул киек кызлар булгандыр инде. Юк, монда Кыек кыек кызлар бар, туры кызлар, туры елдан йөри Бар торган кыек кызлар. Булар инде күрәсең ялгыш. Шулай итеп, Фәнис Җиһаншаның 30 секунда башлана. 1, 2, 3. Камалга килеп, комедия карагыз. Караганда кабакны кашыклап кабыгыз. Кишек кишерләр казыганыгызны күз казыганда казан каласын күреп күзләрегез камашсын. Күмәчне кисмәгез. Камалга килгәндә күлмәгем биттеләме инде? Сөйләп бетерегез. Тагы буламысың, тагы берәр икенче стадиясы тагы. Икенче стадиясы булмый. Шушы бер генәме? Ләкин алайда фикерегезне төгәлләп бетерегез. Яра, шул Камал белән башладым бит инде. Шунда күлмәгемне кигәч, кинәт куркып киткән идем. Киткәндә кияү күңеленә канатсыз кош икәнлеген Кош кунды. кансыз күренеп качтым. Кишерләрдән башланган хикәя, Кайбер сүзләр кабатлана иде, Камал сүзе кабатлана, кабак, шуңа да карамастан Фәнис Җиһаншаның авызыннан яңгырады Q хәрфенә 20 сүз. Ура! Вәгъдә ителгән алкышлар Фәнис әфәнде. Нурания апаның ничә 14 сүз иде. Бәгыр кәйм, аны шундый кызык, аның бит монолог иде, аның төзелгән иде. Кайталар. Кыек кызлар үзен итера. Нишләтәбезсең Нурания? Юк, мин аңа бирер идем бүләкне, Шушы конечно. билетларны, әйме? Билетларны ие. Сезгә гомумән ошадымы Нурания апаның астрологик прогнозы менә шундый фаразлары?
тормышка гына ашырга ястын инде. Мин әлбәттә безнең бүтән сораулар биттеме шушының белән? Бар шулай 4 юлы Гөлназ Гыймадиевадан фәнни җиһанша килгән кунакка шөпшәләр белән безелди. Соравым шуннан гыйбарәт. Нәрсә ул сезнеңчә бәхет? Шундый шигъри формадагы сорау. Ну, монга инде әлбәттә ике тапшыру буенча да сөйләшеп утырырга була бәхет турында. Бәхет ул нәкъ менә Кыскалыкта осталык, шуны онытмагыз. бәхет менә нәкъ шушы мизгелдә сине ничек дип әйтергә инде борчым итергән әйберләрнең булмавы. Менә мин бер Күңел нәрсә, тынычлыгы. менә минем бер нәрсә дә борчымый бүген. Ну, хәзерге мизгелдә мин бәхетле. Аяк кулым җырый, сезне күрәм, телем сөйләшә, Аллага шөкер, сәламәтлегем бар. Әле сулыш алганда да кеше, менә Никвоевич дигән кешене ишеткәнегез бардыр бит. Инде аяксыз, кулсыз, ул үзе менә миссионер булып төрле илләрдән төрле илләргә җырый. Аңа карап ничек бәхетсез дип әйтергә була. Ике кулы да юк, аягы да юк, ләкин ул ничек иттереп менә шушы тормыштан тәм таба, ничек иттереп менә шушындый хәлгә калган кешеләрне яңадан тормышка кайтарырлык итеп сүзләр уйлап сөйли ул. Менә ул әлбәттә зур бәхеткә ия кеше. Инде менә безнең бүгенге әңгәмәбезнең иң авыр мизгелләре дисәк тә ярый торгандыр, чөнки шушы җырлау ничектер бик үк җиңел бирелми шикелле. Әллә мин ялгышамы? Бик дөрес. Әни Мин сез җырлы спектакльләрдә уйнаганда, мәсәлән, безнең бар иде Саташкан Сандугач дигән спектакль, Марсель Хәкимулла Сәлимҗанов куйган иде аны. Анда без Алсу Каюмова белән йолдыз тәлгәшләре безгә эндәшәме, җилләр искән саен кыела дигән җыр. Аны мин гитарада уйнап җырларга тиеш идем. Ярар, гитарада уйнарга өйрәтте мине Искәндәр Хәйруллин. Премьералардан соң уйныйбыз бит инде хәзер. Алсу әйтә миңа, Фәнис, син ди гитараны бераз әкренрәк уйна ди. Мин үз җырымны ишетмим ди. Мин күрәсен теге аккордларны бик дөрес алып бетермим инде. Үзем сизәм, что-то не то әйтәм, ки яшамый. Шуннан ладно, шуннан тагы бер ничә спектакльдән соң әйтә Фәнис, гитарада может уйнамассың. Теге асып кына чыгарсың да уйнаган булырсың. Без җырларбыз ди инде икәү бергә. Ярар, мен әйтәм, синең шагылсын алсын. Икенче спектакльдә инде мин гитараны асып чыгам да, гитарада уйнамагач инде кычкырып, йолдыз тәлгәшләре безгә эндәшәме дип җырлыйм. Шуна Алсу әйтә, Фәнис, бәлки син әкренрәк җырлай, мин тональностьтан чыгам бит ди. Ну, ярар, әйтәм, алайса ярар. Шуна инде соңгы спектакльләрдә әйтә, Фәнис, син җырлама әле ди. Бөтенләй нәрсә җырлаганыбызны аңламыйм, алайса. Мин гитарамны асып чыгадырым да, Алсуның җырлаган тыңлыйдырым да кереп китәдер. Барсы шулай яхшы башланган инде. Хәзер менә Зәңгәршәлдә уйныйм Галәвине. Анда инде мин култык астымнан тир китә, оркестр уйнап җибәрә дә. Мин маллары, берсе матур дигәнче күз алдымнан бөтен тормышым уза. Менә бүген алай ук катлаулы булмас, чөнки безнең инде бирәбез ул күбрәк мәзәккә әйләнеп кайта, чөнки бу чынлап та инде имтихан түгел, бар тик шояру рәвешендә генә үткәрелә торган бирем. Иң элек плюс вариантын тыңлыйбыз инде без мультфильмның, без татарлык җырын мультфильмга башкарабыз. Бүген ул баш кызым Әпипә безнең Крокодил Гена һәм Чебурашка мультфильмнан алынган Кием, пусть бегут неуклюже дип җырлый ул анда. Инде туган көн турындагы җыр хәзер бергәләшеп тыңлыйбыз. Мин русча гына неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Ах, я играю на гармонии. Син басмасаң, мин басам, Әпипәнең калачларын ашап калыйм, ичмасам. Менә репетиция булды, хәзер инде минус вариантка җырлыйбыз, минус вариантында игътибар белән тыңлыйбыз. Әйдә шушы җырга барсын инде. Моңа җырда булмый бит Айсылу. Тегесен куй инде, Гена җырласын, Генага ярып татарчасын җырлыйм, зинһар өчен. Шулай эшликме, Ленар? Эшләгез инде. Бу кайсы җирс? Менә хәзер яңадан башлыйбыз. Башымыз селкигә җырлый башларга кирәк булачак. Сине
Синең бастан эзләреңә мин дә китереп басам. Аха, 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 аха. Бик эчтәлекле җыр булды дип әйтәсез. Тукта, юк әле хәзер бу тәкерешелеш генә булды. Бастазам, әпипә, син басмасаң, мин басам. Әпипәнең колачларын ашап калыйм, ичмасам. Әпипәнең колачларын ашап калыйм, ичмасам. Бас кызым, әпипә, сындыр идән тактасын, сындырсаң идән тактасын, кияү түләр акчасын. Аллага шөкер. Кей бетте дип уйлап куйды бугай шушы мизгелләрдә Фәнис Җиһаншев. Жо, кызып кына киттем. Шулай менә, әйдәгез бездә тагын бер киясәтләп куелган иде, аны җырлыйбызмы соң? Кызыкмы бу сезгә? Бу безгә дә кызык, бу радио тыңлаучыларыбызга. Белмим, радио тыңлаучылар сразу кимәде бу җырдан соң. Радиоларын басып куйдылар миңа калса. ВКонтактеда сораулар килә, төгәлрәк әйтсәк, ява тора. Әйтик, Илнур Гыйләҗевтән мондыйрак бераз шелтәлә килгән. Рекламада ишеттем, татарча диктантның нинди әсәрдән һәм исеме 2 сәгать алдан гына билгеле була. Һәм Фәнискә шуны укып чыгарга ярты сәгать вакыт бирелә дип әйткәннәр иде. Фәнис инде 1 тәүлек алдан әйтеп бирде. Моны ничек аңларга? Так, Илнурга хәзер шундый җавап бирим, 1 тәүлек түгел, ярты тәүлек кенә. 3нче көн Тәбриз Яруллин Россия телеканалында шушы диктатлар турындагы әңгәмә вакытында Россия телеканалыннан әйтте, чөнки без халыкны артык котлауландырырга теләмибез, бар тик менә җиңеләйтергә, безнең максатыбыз халыкны омтылышын гына куәтләргә, шуңа күрә ул әйтелде. Һәм монда бернинди дә теге нонсенс ниясарга ярамый. Чынлап та без әйтмибез кайсы үзек икәнен, ул хәтта сайтта эш кисәк бирелгән, шул эш кисәкнең үзен сез үзегез язып карап, тренировка эшләп нитә аласыз. Мин дә әйтмәдем бит. Аяз Гыйләҗев, Әмирханиники җискыңгырау. Ширатагы сорау, театрдан кайткач китап укыйм дидегез. Бүген нинди китап укырсыз икән радиодан кайткач? Юк, инде бүген сез минем өчен бик кызык, бик күңелле китап булдыгыз. Мин сезнең белән очрашуыма, стәр китабын итеп күрүемә чиксез шатмын. Гаҗәеп бу, беләсезме, теге баш миенең зыклап киткән күзәнәкләре менә шушы җырлар белән, хәрефләре белән уятып җибәрдегез. Рәхмәт сезгә, Айсылу Линар. Шөпшәләр, миңа бит иртәгә эшкә, сезне тыңлап бетермичә йокламыйм, керерсез бүген миңа төшкә. Мин анда Фәнис белән спектакль карыйм. Бу сезгә багышланган дөртьюлык иде. Һәм Наҗия Пименова язган: "Булдырдың, Фәнис, молодец, талантлы кеше, кайда талантлы шул". Бу күрәсең инде сезнең җыр башкаруыгызны шулай югары бәяләгән Наҗия исемле радио тыңлаучыбыз. Шулай итеп, Фәнис әфәнде Вәгъдә Иман кайсы радио тыңлаучыбызга бүләк тапшырабыз, ягъни инде Камал театрына 2 кешелек чакыру билеты. Коко, Фәнис әфәнде. Aha, аңладым. Миңа менә теге шигырьгә бирербез инде, көрерсең төшенә. Инде кешенең күңеленә төшенә кереп шулай спектакльләр уйнатырлык дәрәҗәгә җиткезгәнмен икән, мин бик шат. Ләкин төштә генә түгел, сез минем Камал театрына да килеп 7-8-нче, нәкъ менә инде дөрес әйтәсең, Линар, 7-8 ноябрьдә Камал театрында "Бармы ришвәттән дава" дигән спектакль тәкъдим итәбез, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Аны хит язучыбыз Зөлфәт Хәким язган, сез беләсез инде күп кенә шигырьләр, җырлар авторы икәнендә, юмористикалар авторы икәнендә, һәм инде аны шулай ук безнең хит режиссерыбыз Илгиз Зәйниев куя. Аның спектакльләре бүгенге көндә туланышлыклар белән бара. Һәм инде анда мин төп рольдә Хит артист ими уйнаячак. Ләйсән Рахимова белән Минвали Габдуллин, Рамил Вәҗиев, Наиля Ибраһимова, Артур Шайдуллин яшьләрдән, Айгөл Абашева, Фәнис Сафин, Айрат Арсланов, анда шундый күренекле безнең артистларыбыз. Рәхим итеп сез килеп карый аласыз. 7-8 ноябрьдә Камал театрына "Бармы ришвәттән дава". Инде билгеләр сатылып беткән, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Шуңа күрә без сезне декабрь айында булачак сайтлардан карагыз, афишаларны күзәтегез. Декабрь айында да чакырабыз әлеге спектакльгә. Һәм әлеге спектакль уже инде исеменнән күренгән, бәлки сез җавап бирерсез. Чынлап та ришвәттән дава бар микән бу дөньяда? Ничек уйлыйсың, Ленар, ришвәтнең дәва бармы бу дөньяда? Минемчә бардыр, ләкин ул Леоны югарылыкта хәл итәргә кирәк. Әйтәләр бит, балык башыннан чыгый. Шуңа күрә бу балыкның башын табарга кирәк. Һәм шуннан соң инде Кайда дип уйлыйсың син башы? башымы өстә.
Койдасты. Әне теге Болгар радиосының түшәмендә дип әйтик. Болгар радиосы җитәкчеләренә ишарә булды бу. Яхшы. Ай, юк түгел. Ләкин әйтергә кирәк, җитәкчелек бу бинада утырмый. Шуңа күрә бу бинаның өстендә Айсыл утыра бит. Ярар, сезне кирегә бирмәгез. Шуңа күрә мин әлеге шигырь авторы кем Илнар? Бу Илнур Гыйләҗев иде. Менә Илнур Гыйләҗев әфәндегә көчле алкышлар астында Җан Кисәкәем спектакленә 2 урынлык чакыру билеты белән тәбриклибез. Инде Илнур бик рәхәтләнеп, бик шатланып барыр дип уйлыйбыз шушы спектакльгә 2 кешелек чакыру билеты. Илнур әле безне хәзер турыдан туры эфирдә карый Болгар радиосында. Шуңа күрә син хәзер Илнур билетыңны күрә аласың. Мин анда кул тамгамны да куйым әле Илнурга дип белдек исемен кем икән. Илнур безне хәзер күреп тора. Хөрмәтле тамашачылар, сезгә менә шулай Болгар радио белән булганы өчен бигрәк тә инде шоу программасында актив катнашканыгыз өчен сорауларыгызга мин әлбәттә ВКонтактеда, Фейсбукта да миңа бик күп язалар, җавап бирергә тырышам. Шуңа күрә инде барсына да җавап бирә алмасак, үпкәләмәссез дип уйлыйм. Очрашыйк, аралашыйк, театр һәм кино экраннарда киләсе очрашуларга хәл исән булыгыз. Инде саубулашканчага кадәр безнең менә Ленар белән шундый матур гадәтебез бар. Без теләкләр теләргә яратабыз. Һәм тапшырубыз озагында бүген инде теләкләрне Ленар синнән башлыйк. Бик күп сораулар калды. Әйтик, Фәнис әфәнденең Европа буенча сәяхәт итүе турында, Голливуд йолдызы Роберт Уэйнрайт белән аралашуы турында, президент Шәймиев белән, беренче президент Шәймиев белән кочаклашып фотога төшүе турында. Димәк, җәмәгать, киләсе очрашуны без бик тә зарыгып көтәчәкбез. Риза? Сез кем әйтмешли, без бит әйткәнек Фәнис әфәнде десертка калдырабыз дип, нәрсәнедер. Димәк, десертны бу юлы ашап булмаячак. Без сезне десертка киләсе юлы көтәчәкбез һәм сез безнең өчен генә түгел, бөтен кеше өчен, бөтен тамашачылар өчен менә шундый көтелгән һәм саекмас бер белем, энтузиазм һәм позитив шишмә булып калуыгызны телим. Ой, рәхмәт. Мин искиткеч мондый теләкләрне беренче тапкыр ишетәм. Мин, мәсәлән, үзем Фәнис Җиһанша белән танышуымны Камал театры аша гына түгел, аш бүлмәсе аша да беләм. Менә без сезнең белән шулай таныш, нәрсә аша таныш дисәк, кабак аша. Инде шул Татарстан Яңа Гасыр каналында барышы тапшырылган берсендә 8 мартка Фәнис Җиһанша кабак пешергән иде. Шушы кабак рецепты минем әтиемә шул кадәр илһам бирде. Әти шушы кабакны инде беренче тапкыр безгә пешереп ашатты. Менә Фәнис Җиһанша да пешерә икән, мин дә пешерәм дип. Шуңа күрә сез безнең хәзер инде күңелләрдә генә түгел, менә яраткан герой, Ашказанында да. Яраткан образлар булып түгел. Хәзер Фәнис Җиһанша ашый торган ризыклары безнең аш бүлмәсендә дә бар. Шуңа күрә алга таба да аралашып яшик. Һәм әлбәттә инде сезнең иҗатыгызда да зурдан-зур уңышлар, гаилә бәхете телибез иңелек. Һәм үзегез әйткәнчә, бәхет ул күңел тынычлыгында дидегез. Нәкъ менә шушы күңел тынычлыгы сезнең юлдашыгыз булсын. Рәхмәт сезгә. Җылыйм хәзер.